Үзәйтә. Мин Дәрман, Тупайлар, Фатих Абелхандар башлап, Баширлар, Хакимнар, Туфаннар ширына килеп җиттем. Һәм безнең бүгенге әдәбиятны, сәнгатьне этәреп баручылар, аны яшәтүдә, үстерүдә бай өлеш кертүче башка әдипләр янына килеп җиттем. Мин бүген нинди бәхетле кеше. Кайда һәм кемнәр арасында мин бүген? Шул иске гөлләр белән бизәлгән нәфис бер бакчада утырам кебек. Заманыбызның данлыклы, күренекле әдипләре белән мине шигърият дуслаштырды. Гомәр Баширов менә җыйган шишмә сүзләрен тәкъдим иткәч, мин бик куандым һәм уйланып калдым. Шундый шигъри, музыкаль сүзләргә нинди кирәк булыр икән дип. Мин ул көйне озак эзләдем. Үземне күңелемнән шул шишмә янына илтеп куйдым. Күңелем белән генә түгел, мин чынлап та кайбер көйләремне су буйларында, таулар арасына яшь кешеләрдән качып, табигать белән күзгә күз калып чыгарам. Табигатьнең илаһи гүзәллегенә сыкланып, йөрәгемне аңа ачып, барлык сагышларымны аңа сөйләп, аның белән серләшеп утырырга яратам. Кайчакта күзләремнән җиләй яшь бөртекләре тәгәрәй. Шатлык та, кайгы да, сагыш та, барысы да кеше күңеленнән табигать кочагында түгел чыга бит. Мин табигать кочагында калган минутларымда туган илемдә, туган җиремдә тургай кебек җырлый башлыйм. Җилгән шишмә көе беренче башлап, иртәнге сәгатьләрдә Идел буйларында йөргән чагында күңелемә керде. Идел кебек киң булып, Идел кебек ярсулы булып уянды. Ул көй минем йөрәгемдә. Бу көй Гомәр Башировка да бик ошады. Җилгән шишмә җыры безнең уртак шатлыгыбызга әйләнде. Ул җырны башкаручы да табылды. Зөһрә Сөхәбиева тукталып, без ялгышмадык. Зөһрә аны киң күкрәк тавышы белән моңга бай итеп, тирән мәгънәле итеп башкара. Зөһрә Сөхәбиева